Белгілі болғанша 2019 жылда біз Алтын Орда дәулетінің 150 жылдығын белгілеп өтеміз. Һәм бұл оңайдан біз түрлі шаралар ұйыштырдық. Шулардан бірісі әлбәттә кең рәвешле халқыбызға жеткеру мақсатынан, балаларны тарихыбыздан таныштыру мақсатынан, тарихыбызны жеткеру, аңлату, тарихыбызға мәхәббәт хисе уяту мақсатынан шундый шоколадлар ұйыштырырга булдык. Ягъни бу Алтын Орда акчасы кебегрәк эшләнгән, ул чынлап та тарихи нигезгә ия. Менә мондый рәсемле акчалар барысы белән 1336-37 елда Сарай шәһәрендә чыга торган булган. Һәм әлбәттә без аны нигез буларак ни өчен алдык? Чөнки ул вакытта менә барысы рәсеме булса, хәзер дә безнең Татарстан туграсында барысы рәсеме бар. Ягъни күпмедер дәрәҗә чагыштырылык та, тәрбияви мәгънәгә дә ия, кешкә дә ия әлбәттә. Әлбәттә, инде 2нче ел дәвамында без балаларыбызны, халкыбызны, кичкенә нәниләребезне шатландырырга булдык. Былтыр Гаяз Сакый Садри Масуди шоколадлар чыгарган булса, быел инде Алтын Орданыкен чыгарырга булдык. Чөнки бу формат кызык, ул җиңел кабул ителә һәм әлбәттә мондый тәңкәләр аша дип әйтик инде тарихыбызга һәм тарихыбызга түгел, милләтебезгә, туган телебезгә хөрмәт, сөю, мәхәббәт уятып була дип уйлыйбыз. Чынбарлыкта Алтын Орда Батухан заманында, аның Жушиның малайы вакытында төзелә. Иң беренче башкала бул безнең Болгар шәһәре бит инде. Сез бөтенегез дә белгән, шуңа күрә хәзерге көндә Болгар шәһәрендәге булган таш биналар, алар бөтенесе шул Батухан һәм соңрак төзелгән биналар. То есть татарлар, монголлар килгән вакытта, хәтта Алтын Орда хәтта анда ул Болгар шәһәре күбрәк агач шәһәр булган. Ә именно Алтын Орда заманында гына инде ул таш шәһәргә әйләнә. Жуши улусы или Алтын Орда мустақил дәүләт булып 1269 елны әйләнә. 1269 елны Чингизитлар, то есть Чингисханның балалары, оныклары, алар Таласская долина дигән урын бар, ул әлеге вакыттагы Киргизиядәге Талас шәһәре янында, анда зур корылтай үткәрәләр. Һәм шул корылтайда Чингисхан империясын бүлгәләргә, аерым дәүләтләргә бүлгәләргә кирәк икән дип шундый тәкъдимгә керәләр. Вот шунага как раз шул событиягә багышлап, Азатлык оешмасы 750 еллыгын инде Алтын Орданың менә акчасын чыгар. То есть 1269 елны шул вакыттан соң, шул елдан соң Алтын Орда ул уже Монгол империясының бер төбәге генә түгел, аерым мустақил дәүләткә әйләнә. Татар өчен Алтын Орда кадерле һәм бу юбилей 750 еллык юбилей әлбәттә безнең өчен ул мөһим вакыйга. Әлбәттә мондый чаралар, зур концертлар, индер фейерверклар, индер зур шоулар үткәреп билгеләп үтәргә тиештер минем караштан. Без мондый кичкенә генә җәмгыятьләрдә генә бәлки утырырга тиеш түгелдер. Ягъни Алтын Орда юбилее ул шул кадәр зур вакыйга, ул әйтик, Сабантуй дәрәҗәсендә түгел, индер ул теге дөнья фестивальләре дәрәҗәсендә үткәрелергә тиеш.